33-нче елы язы, җәе, кышы, көзе шушы баланы ирем Разый белән бергәләп карыйбыз. Аллага шөкер, Ходай Тәгалә безгә сабырлыкларын бирде. Бер кайчан да безнең шушы баланы каядыр интернатка тапшыру дигән сүзебездә булып карамады. Ул карап торырга бик матур, бик шибәр, Hindistan киноларындагы шикелле матур егет, ләкин аның белән бер генә көн булган очракта да, бер генә көн ул бала белән утырсаң, төн йокламыйча үткән төннәрне аны бер сәгатьтә, бер минутта гына, 5 минутта гына сөйләтеп аңлатып бетерлек түгел, әлбәттә. Шуңа күрә хәсрәткә ошамый, хәсрәт ясы бушамый диләр. Кайсы гаиләгә генә кергән очракта да, һәр кемнең дә нинди булса авырлыгы, кыенлыгы бар. Ләкин авырлык килде дип, хәсрәт килде дип, бер-береңне ташларга ярамый. Чөнки без яшьлектә бер-беребезгә нинди генә авырлыклар, кыенлыклар булса да, рәхәт минутлар булса да, бер-беребезне ташламаска дигән вәгъдәләр биргәнбез. Шулай булгач, беркем дә уйламый бит менә. Яшь якта без, мин Алабуга дәүләт педагогия институтының чит телләр факультетын тәмамладым. Өйләнешеп, ирем белән кушылганнан соң, бу балам табармын да көннәрдән бер көнне, шушы балам ширләп китеп, мин шушы баланы гомер буе карармын дигән уй башка да килеп карамады. Менә хәзер язмыш шулай язылгандыр. Без инде Аллага шөкер 33-нче елыбызны шушы баланы карыйбыз. Илнур исемле улыбыз. Аллага шөкер, Ходай Тәгалә бер яктан ала, икенче яктан бирә диләр. Икенче сәламәт улыбыз да бар. Ул балабызның кызы бар хәзер. Кодаларым, кодагыйларым бар. Ходай Тәгаләгә мин барбер дә рәхмәтле бер шулай язган язмыш икән. Инде матур итеп кенә Худайдан язган язмышны кишерергә насип язган безгә. Әдәм булып калырга кирәк, кеше булып калырга кирәк. Нинди генә кыенлыклар булган очракта да кеше булып үзеңнең Ходай Тәгаләдән бирелгән гомерне кишәргә кирәк.